Надежда Алексеева сәламәтлегенә зарланмый, тик шулай да тикшерү узарга булган. Сөбеләйнең нәкъ үзәгенә килгән күчмә поликлиниканың уңайлы булуын яшерми ул. Очень хорошо было. И сейчас вот так приятно. Ну вот каждый год они, наверное, не смогут, но через год, через два, конечно, мы ждем. Это для нас очень удобно, для пенсионеров, для старых, для пожилых. Но не все же могут за ездить в больницу и еще туда попасть. Надо записываться. Бүген Сөбеләй халкын 3 белгеч кабул итә: терапевт, гинеколог, хирург, аннары невролог, кардиолог, эндокринолог, күз табибы булыр дип ышандыралар. Тәгәрмәчле поликлиника көненә 40 пациентны кабул итәргә мөмкин. Авыл халкының сәламәтлеген кайгыртып булдырылган мөмкинлектән авылда яшәүче Ханүзә Иванова да файдаланып калырга булган. Но это действительно очень удобно, потому что мы в деревне не можем записаться, потому что там по телефону не запишешься сейчас в нашу районную поликлинику, больницу. И сюда приехали, я с радостью пришла сюда для того, чтобы обследовать себя. И хочется, конечно, чтобы почаще организовали такую мероприятие. Сөбеләй фельдшер-акушерлык пункты карамагында 600-га якын кеше исәптә тора. Күчмә дәваханә килүе авыл халкына вакытында янга калдыра, зур чиратларда көтәсе юк. Авыл фельдшеры Ангелина Андреева машина килүен халыкка алдан хәбәр итеп куйган. Хотелось бы, конечно, чтобы все население осмотрели, ко всем сходили, съездили по возможности. Сөбеләйдә күчмә дәваханә атна ахырына кадәр эшләячәк, 25 декабрьгә кадәр районның 8 авылында хезмәт күрсәтелер дип көтелә.